бак, вете. Аны хәтта күп травмам юк алай. Бер тиендә теге алганы юк. Мин недостойндыр әле алып барга дигән кебек. Һәр төрле ират кеше инде 100 мең генә акчаны эшли ала. Ул һәр вакыт ниндидер бер каршылык бит инде ир белән хатын арасында. Бик сабыр мин һәр иратның хатыннан заначкасы булырга тиеш. Мин аңлармын микән? Сезнең белән мин Айгөл Барханова һәм сез Килде китте шоу тапшыруының яңа чыгарылышын карыйсыз. Бүген бездә кунакта шундый шәп кеше, ул шоумен да, алып барышы да, шундый рәхәт кеше Булат Бәйрәмов. Сәлам, Булат. Сәлам, Айгөл. Булат Бәйрәмов, татар дөньясы шоумена, гаилә җанлы ират, сәләтле җырчы, алып баручы һәм юмор остасы. Спортны якын итә. Балык йолдызлыгында туган. Каян беләсез рәхәт икәнен? Бәлки мин андый рәхәт кеше Менә йөзегездән күренеп тора. Менә калса рәхәт булмаган кешенең фамилиясе Бәйрәмов булмас иде. Шулайдыр. Яхшы, рәхмәт. Менә ниһаять бер елда 2 ай Айгөл чакырганнан соң килеп җиттек. Аллага шөкер. Шокрам, Булат, килегез инде. Ялварам, килми дә килми. Шундый сабыр, шундый түземле кеше икән син. Һаман яздым. Башлыйбызмы? Башлыйбыз. Нәрсәләр белән яшисез? Әйдә шуннан башлыйк. Бүгенге көндә. Нәрсәләр белән? Идеялар, планнар инде безнең бик күп инде. Мин үзем бик хыялый кеше. Безнең киләсе сезонга концертларны хәзер уйлый башладык инде. Безнең зур шәһәрләрдә концертларыбыз планлаштырылган. Казанда, Чаллыда, Эфе каласында, мәсәлән, Нефтекама, Туймазы, шул шәһәрләрдә, күбрәк шәһәрләр аларга, Пермь якларына чыгып кайтырга. Тик кенә утырып булмый. Дөрес. Яңа җырлар әлбәттә, шул ук юмор, видео, гитара белән, күптән гитара белән, мәсәлән, шаян җырлар керткән юк. Ул формат халыкка бик ошый. Эшләргә кирәк монда һаман шул. Дисциплина җитеп җитмәй. Сәгать 6-дан тордың, чәй эчеп алдың, тиз генә видео төшерә башладың. Шулай кирәк. Шундый рәхәт нотада без синең белән күчәбез, безнең кагыйдәләребезгә. Мин әзерләгән сораулар барысы да синең турында. Әгәр дә син сорауга дөрес җавап бирәсең икән, без киләсе сорауга күчәбез. Әгәр дә син ялгышасың икән, сиңа җәза үтәргә кирәк була. Дөреслеккә әйтергә яки гамәл кылырга. Синең 2 подсказкаң бар. Беренчесе, дустыңа яки якын кешеңә шалтыратып, 1 минут эчендә дөрес җавапны белергә. Икенчесе, миңа матур итеп күз кыссаң, мин 2 дөрес булмаган җавапны әйтәм. Сораулар синең турында. Җавапларны син беләсеңдер инде. Син әзерме? Мин һәр вакыт әзер, безнең шоу дебютлар. Без пионер булган кеше. Күчәбез, беренче сорауга. Банкет.ру сайтына без хәзер синең белән нигезләнсәк. Андый сайтта бармы? Бар. Элек туйлар алып бару ничә сум булган икән? Бик элек, мәсәлән, без банкетлар алып бара башлаганда 1500 иде. 1000 мин үзем алам, 500 сумны без диджейга бирәдик. 1500, аннан соң 2000-гә, 2500-га күтәрелде. Бу тулайым алып бару. Менә хәзерге алып баручы егетләр, кызлар уйлардыр инде. Кит инде андый бәя булмаган. Инде 1000 дип менә шулай уйлыйсыз. 90-лар бит инде хәзер сезгә дөрес түгел бит инде. Юк инде хәзер монда берәр ноль истәргә кирәк артына. Конечно, монда хәзер. Һәм монда бәягә генә. 34990-га эшләп йөри иде монда хәзер. 340 мең булса менә нормально булыр иде ул. Ну? Так, әйдә мин иң түбәнен алам, 20999-дан алып 34999-га. Бик әйбәт. Алдык без беренче җавапны, әйме? Һәм дөрес җавапны күрсәтәбез. Юк шул. 25 мең булганмы? 25 мең булган. Яхшы, мин бик Бик яхшы. Киттек, күчәбез дөреслеккә гамәлгә. Менә хәзер беренче булып нәрсә сөйлибез? Дөреслекне сөйләгән әле, гамәлгә пешкәнче. Әйдә, дөреслекне сөйләгән әйме? Соңгы чыккан клибыгызга нигезләнсәк, әгәр дә әйме, анда сез Таңсылуга ир-ат эзлисез. Кияү эзлисез. Үзебезгә кияү, сезгә кияү, Таңсылуга. Кияүнең нинди булуын телисең? Татар милләтеннән. 5 вакыт намаз укып. Игелекле, мехрибанлы, акыллы, белемле. Әлбәттә инде, монда хөрмәт итә торган. Тырыш булсын. Менә. Максатчан булсын. Мин таләпләр бик күп. Бик күп шул, мин сиңа менә тагын сорауларда әзерләдем, әйдә шуларга да җавап бирик. Мәсәлән, шаярту хисе булырга тиешме? Әлбәттә. Башкача булмастыр да беләм, чөнки кызлар бит инде булачак ирләрен әтиләренә карап сөйләдиләр. Минем уйлавымча, алар бик теге күңелсез, бик җитди, шундый кешеләрне сөйли алмаслар, чөнки
Сайлаганчы бару аны белән инде аралашу кирәк. Аралашканда син аңлыйсың инде аның кем икәнен. Шул теге юморист, ни кешеләр чынлыкта аларның эчендә барыбер алар бик җитди, бик соң кешеләр. Минем никадәр җитди икәнемне Ләйсәннән сорап белә аласыз. Иштә нәрсәдер яшидер ул. Бәлки көлү белән, үзенең юмор белән нәрсәдер үзенең яшерә диләр. Әйе. Ниндидер нәрсәсендер белмим анда. Әйе. Ішкі дөньясында түгел инде ул. Бу бит безнең защитный реакция. Травма, нәрсә манда бала чактагы белмим. Ярар. Аны хәтта күп травмам юк алай. Аллага шөкер. Дип уйлыйм инде. Әйе. Ну, шаярту хисер рәхәт. Ярый, икенче сорау. Хезмәт хакы ничә сумнан ким булмаска тиеш? Ул җегетнеңме? Әйе. Менә син таңсыга. Ну, шөкер итә белергә тиеш беренчедән. Чөнки менә без әйттем бит Хамашулана 1000 ярым алганда да җитәдер икебек. Күбрәк ала башлаган сен киресенчә җитми башлый ул. Ну булсын бер 100 мең. 100 генә булса да бу инде ират кеше миңа калса Казанда һәр төрле ират кеше инде 100 мең генә акчаны эшли ала Казанда. Таңсылының егетләре үзегезгә алай гына инде ул. Элдерегез. Үз фатиры яки йорты булырга тиешме? Фатиры йорты бер кичкенә генә менә шундый бер 15 квадрат метр. 100 квадрат метрлы бер мәлек квартира булса дип. Шеф. 100 мең акча? Калганын үзләре бергә тапсалар, бергә булдырсалар, аның кадерен беләләр алар. Әзергә хәзер генә белмим, тырышып эшләп тапкан малның кадере була. Әйе шо. Но 100 квадрат метрлы фатиры булса шәп була. Ярар 50 җитә дип. Әзрәк киметтегеме язга? Киметтек 50. Миннән булсын изгелек 50% ташлама. Ярар. Үз машинасы Буладыр дип уйлыйм инде. Хәзер җегетләр бит инде бик амбициоз хәзер. Ул без яшьтә юк ялыгында кичә беренче девятка алгач хәтерлим әле. О, калтырап торган карбюраторны. Әле Ләйсән шул машинага чыгып утырган җик сөенгәнен күрсәгез. Әлбәттә. Үзебез алдык бит аны. Университет белеме булырга тиешме? Югары белем дип әйтәләр. Әйе, югары белеме. Әйе. Булырдыр дип уйлыйм инде. Мин шой дип саныйм. Һәркайда шой сөйләрләр, әйе. Сөйләрләр, миндә андый теге таләпчәнлек юк, чөнки мин белән бик күп, мәсәлән, бизнесменнар, предпринимательләр дип әйтәбез инде. Аларның күбесенең югары белемнәре юк. Ул кирәк булаларга, мәсәлән, алар яшьтән эшли башлаганнардыр. Бәлки аларның әйе теге шундый, әйтәм бит, эшмәкәрлек талантлары бик зурдыр. Әйе. Менә шуннан алар вакыт әйтми, алар эшлиләр. Эшли ала, әйе. Ярый һәм соңгы түгел, там бер сорау булачак. Спорт белән ул шөгыльләнергә тиешме? Һичшиксез. Һичшиксез, әйе. Спорт дисциплина. Дисциплиналы кеше уңышка ирешә булды. Нәкъ шулай. Һәм инде соңгы нокта куя торган сорау менә кияүең сиңа ошасын идеме? Холкы белән бәлки. Менә әйтә алмыйм. Теге җиннәребез туры килсен иде. Бары шунда булырлар дип уйлыйм мин, барыбер. Юмор хисле булырдыр дип уйлыйм. Әйе. Булмаса булдырырбыз. Үзеңә бабай дип эндәшкәннәрен күз алдыңа кире аласыңмы? Әлегә юк. Бик рәхәтләнеп. Миңа кызык булыр ул статус. Ул нәрсәгә мин мораль яктан инде әзер. Әзер. Анакларны көтеп калабыз димәк. Ул кияүгә чыккач. Әйе. Кияүгә чыккач. Рәхмәт бик зур, шундый рәхәт итеп җавап бирдең. Күчәбез киләсе сорауга. Ярымграмда кайсы артист белән уртак язучыларыгызның соны 75-73% тәшкил итә. Менә сезнең Ләйсән Гыймаева белән. Фирдус Симаев, Илсия Бәдретдинова, Ләйсән Гыймаева, Гүзәл Уразова. Ин вариантларсыз әйтәм, Ләйсән Гыймаева дип. Аха. Ярый, алдык җавапны. Әйе. Һәм дөрес җавапны күрсәтәбез. Шул менә Гүзәл Уразова белән. Субханалла дитек. Субханалла. Нәкъ шулай. Кит шулай менә? Әйе. Гүзәл Уразова белән 73%, Ләйсән Гыймаева белән 70%, Илсия Бәдретдинова белән һәм Фирдус Симаев белән 71% тәшкил итә. Рәхәтләнеп күчәбез дөреслеккә яки гамәлгә. Сөйлибез, нәрсә сөйлибез? Гамәл сөйлибез. Эмодзи дигән әйберне беләсеңме син? Әйе. Әлбәттә, бик яхшы. Мин сиңа эмодзилар чыгарачакмын монда хәзер. Һәм аларны сиңа тавышландырырга кирәк булачак. Менә мәсәлән, көлә, елый. Ой, еламый, умиляется дигән сүз. Һәм тагын көлә. Тавышландыра кирәкме? Әйе. Кызык булдымы? Бик әйбәт булды, рәхәт булды. Ярый, икенчесе ничек булыр икән?
Бадандан чыгандасың деген. Менә шулай ярар. Өченчесе ничек булар икән? Мында бу беләсезме ничек бу кемгәдер мында теге ясалма сулыш ясалар. Аш күзеңне дигән нәрсә таңганы теге. Күзеңне аш дип андасын. Менә шулай. Менә шулай. Әйе. 4-нчесе. Бу теге бак теге. Әби ме ул? Әби белән әме. Әби нәрсә? Без үрдәкләр асырдык үзебез бала чакта. Без аларны чакырадык, без менә яшәдек елга буенда. Аларны үрдәкләрне без көнгә 2 тапкыр ашатадык. Әйе. Әзгән ашатасын да чыгарып җибәрәсең елгага. Елгада көне буе алар үзләре йөриләр, ашыйлар. Ни өчен иртән күп ашатмыйсың, чөнки кичтән чакырга кирәк анасың. Юкатсыннар өчен. Әйе, аларында бак җирләр, силәрне чакырадык инде. Синчик чакырадык үрдәкләрне? Бездә үрдәкләр Син шәһәр кызымы? Юк, авыл кызы, но бездә үрдәкләр булмады, казларда. Бездә чакырат Вити дип. Вити дип. Ничә каян килгән ул Вити дигәне. Шуңа була теге бак. Вити. Бак. Алар бит әле шуңа шул тавышка киләләр. Әйе. Рәхәт булды. Афәрин. Актерлык осталыгын әзрәк кенә Булат Бәйрәмовта ачтык. Дип әйтсәң дә бик әйбәт. Бар, рәхмәт. Бар. Әйе. Скетчларны булай гына ясамын сез инде. Күчәбез киләсе сорауга. Җырпыш батл шоуында, 2нче турында, 3нче итеп кайсы клиптан фото күрсәтелде? Салават Фатхетдинов туган көн, Марат Яруллин миңа нишләргә, Фирдус Тимаев Сайра Әйдә Сандугач, Ландыш Нигъмәтҗанова Горурлык дигән шайтан. Мин хәтерлим, анда галстук белән бар, Ландыш Нигъмәтҗанованың Горурлык дигән шайтан дигән клибы менә. Ансы бар икән хәтерлим. Калганнарының Яруллинның миңа нишләргә дигән шунысы да бар иде кебек. Ике дөрес булмаган җавапны алып атабыз хәзер. Алып атабыз беренчесен һәм өченчесен. Алай дөрес түгел инде ничек. Не әйттем инде мин аны. Әйтеп уйламаска иде. Ниченче булып, ишенче булып? Ярар, шул булса, Горурлык дигән шайтан булсын. Булсын име? 4 дигән җавапны. 4 дигән җавап булсын. Һәм дөрес җавапны күрсәтәбез. Юк. Марат Яруллин миңа нишләргә дигән җыр иде ул. Бик әйбәт. Күчәбез дөреслеккә кирәмәлгә. Нәрсә сөйләбез? Дөреслекме гамәл? Әйе, дөреслекне сөйләбез. Әйе, дөреслекне чиратлаштырабыз, әйме? Мөнәсәбәтләрегез башланганда, без хәзер сез белән кайтабыз 20 елдан артык элеккә, 20 ел элек сезнең мөнәсәбәтләрегездә популярлык аермасы сизелдеме? Миңа калса ул вакытта Ләйсән апа популярлашып киткән вакытта, бик каты популяр булган вакытта, әйме, яшьлегем шишмәләре. Һәм инде син ул вакытта Татар радиосында эшлисең? Диджей. Әйе, крутой. Диджейлар вакытта төшә. Крутой, әйе. Сизелдеме? Мен ул вакытта без алып анда теге популярлык белән безнең бер кашан да теге мактанганда, үлчәшкәндә булмады, андай бер юк иде. Без концертларга бергә чыгып китәдек. Ул теге җыелма концертлар буламы, Ләйсәннең концертларымы. Беренче концертын куйганда гына мин нигәдер үзем алып бармадым, үземдә теге бар бит әле синдром самозванца диләр мәлән русчасы инде. Теге мин недостойндыр әле алып барга дигән кебек. Менә шуңа гына бер теге үкенеч яши бер яктан. Үзем алып барасы калган дип. Нишләп анда мин әле клибында да үзем катнашасы калган дип. Менә шундыйрак бар иде инде миндә. Хисләр ул вакытта. Әйе. Аңладым. Менә булай алай теге нитеп менә мин популяр, син популяр дип анда безнең алай үлчәшкән. Сәхнәдә мин булырга тиеш дигән уйлар булмады. Юк, алай итеп. Мин аны күбрәк җырчы итеп күрәдерим. Безнең әле дуэт җырлаулар да бит әле ул сыңнан гына булды. Ул сыңнан гына аңарчы да әле безнең башта эксперимент рәвешендә генә бар иде теге восточные сказки, татарча җырлап бер теге татлы әкиятләрен белән дип. Әле бу безнең иң беренче дуэт Җаныкаем җанашым чыкканчы булган җыр иде ул. Анасы менә шундый текст килеп керде дә, әле ансында да Ләйсән күбрәк мине күндерде. Әйдә дуэт җырлыйк дип, дуэтка яхшы җыр була дип. Мин үзем дә бик алай җырлыйсы килмәгән иде. Ахырдан нәтиҗәдә ул яхшы килеп чыкты. Әйе. Бик рәхәт. Ул бик популяр җыр булып китте ул. Бик популяр җыр булып чыкты ул. Менә шулай. Аны хәзер исемен әйткәчнән җыры сразу искә төшә. Җанашым искә. Шулай. Менә бу скетчларга килгәндә үзегез төшерәбез дип төшердегез бит сез, әйме? Аларның киләчәге булырмы тагын?
Булардыр дип уйлыйм. Ул һәрвакыт актуаль бит инде ул. Әйе. Ир-хатын мөнәсәбәтләре, мәсәлән, ул гаиләдәге балаларны тәрбияләү, балалар һәм әниләр, балалар һәм әтиләр, әти яни балалар анда ул һәрвакыт ниндидер бер каршылык бит инде ир белән хатын арасында. Бала кем яклы, яисә балаларны бүлешү, балаларга эш эшләтү, дәрес әзерләү, Идеялар. бакчада казыну, бик күп Менә үзегезнең парда, үзегезнең мөнәсәбәтләрегездә нигезләнгән сценарий булдымы скетчта? Булды безнең бик Без бәлки куярбыз да. Мәсәлән, күптән түгел генә без 5 ел элек төшергән бер видеоны куйдык, таптык. Мәсәлән, мин җир казыйм, миңа чокыр казырга кирәк. Әйтсәм, әйләсәң әйтәм инде. Әйдә, булыша әле дим үтә. Юк. Булышмый, нәрсә хатын кызын әсәм инде, эшем беткән что ли ди. Хатын кызым да эшем муеннан ди. Мин алам да тегеләйсәннән бер алтынны нәрсәсе яшереп куям тегендә. Каралым әйтәм. Әйтәм, алтын чыкты монда, ни чыкты? Байлык. Кая чыкты? Менә монда чыкты. Ага, бу кирәк булды. Шундакмы дип казый башлый, казый. Инде чокырны зур казып бетергәч, әйтәм, "Всё, булган, әйтәм, яхшы киләм мин." Әйтәм, "Булды, нәрсә булган?" дим. Әйтәм, "Булды, чокыр әйбәт булган" дим. Алтын, әйтәм, "Нинди алтын?" Туктар, нинди алтын ди. Карый анасының сесеннән, "Ул бит миңа ни бүләк иткән алтын" ди. Аңлый анасы барып җитә. Арттан куып җири башлый инде. Менә мәсәлән шундый. Үзебез уйлап, моментында туган әйберләр инде. Моментында туган әйберләр. Барысы менә шул барлык сценарийлар алар мен калса безнең тормышыбызда барысы да очрый. Рәхмәт бик зур. Күчәбез киләсе торга. Сезнең шул кызыклы видеоларыгыздан ерак китмибез, әйме? Берсе бар иде, заначка белән булган бер видео. Хәтерлисең икән, анда ләйсән пылесослап йөри. Һәм заначка давай. Диван астында мукадырында. Менә шул диван астында, мендәр астында ничә сум заначка булды икән? Аның суммасы бар идеме? Мин санадым. Шуна, күрендеме янда? Мин анда резкостларны зурайтып, төсләрне кертеп, барысын Син нәрсә дисәң дә, бары белмибез бит инде без аны. Әлбәттә. Мен барысы онамаячакман. Хәсим, мен нинди сумма әйтсәм, син барыбер дөрес түгел дип әйтәчәксең. Бәлки син иләгерсең. 9100, 9200, 9300, 9400. Анда бар иде, шул йөзлекләре дә бар иде. 500-лекләре дә бар иде, 1000-лекләре дә. 9300 булсын, яны. 9400 дигән инде, мен 9300 дигән вариантны сайлыйм. Юк, 9400 булсын әле менә. Алсам ингел бер сайлаганда дөрес булмый. Әләгәм. 9400. Төгәл уйлыйсың. 9400. Ярый. Алдык. Һәм дөрес җавапны күрсәтәбез. Синне. Менә дөрес белдең. Мин бит дигән ни? 300 сайларга кирәк иде. Мотор сан иде. 3 сан. Әйдә, тагын бер сорау. Рәхәтләнеп, 9300-ны шунда кыстыргансыз да, рәхәтләнеп, мотор гына бер видео төшергәнсез. Бик рәхәт, бик күңелле булды ул. Һәм ул шунда бик күп караулар җитә, просмотрлар дип әйтик инде без. Диге әйтәсем килгән, үзен хөрмәт итүче һәр ир-атның хатыннан заначкасы булырга тиеш. Кашылып тоткан акчасы. Күчәбез киләсе торга. Сез Динара Сәйетбатталова дигән җырчының бергәләп җыры клибында официант булып төштең, син анда әйме, син анда охранник булып та төштең. Берничә образың бар иде. Официант ничәнче минутта кадрдан чыгып китә һәм бүтән күренми әлеге клипта. Так, 4-нче точно була алмыйм монда хәзер. 2 тапкыр рәттән 4-нче җавап була алмый. Син алай димә. Монда калды 2-11, 2-12, 2-13, әйме? Ярар, 2-11 булсын әйдә. 2-11 булсын. Без 2-12-не сайламадым, бик моторсан миңа бик ошый. 2-12. 2-12. Теге 2-12 булайга да 2-12 булайга да 2-12. 2-1-2, 2-1-2. Теге шәй сөйләсәм, шалтыратасың килмиме? Теге сөйләсәм, син шул теге сөйләсәм дигәч, димәк шул җавап булганын беләм мин аны. Сине. 2-12. Җавапны күрсәтәбез. Әлбәттә 2-12. Булат. Алла ярамый безнең уенда. Клипларда төшәсез бит инде, әйме актер буларак та төшәсез. Ничә сум керә икән сезгә клипларда төшүдән? Төшерүдән? Төшүдән. Менә сез кешенең клибына килеп төшәсез һәм актер буларак. Ничә сум сорыйсыз? Акча бирәләрме? Аны сорарга кирәк иде. Юк, бу безнең кемнәрдә без төшәбез, менә ул безне моңарчы төшкән, без бер тиендә теге алганы юк. Бу безнең дусларыбыз, гаилә дусларыбыз.
Зардан теге бик матур аралашабыз. Әйе. Ну, дөрес теге әйтимен дә бар. Алар теге клипны төшереп бетергәч, алар безне алып киттеләр анасын ресторанга. Әйдә, без теге әйе. Ашау белән түләделәр димәк. Түләмәделәр инде, бергә утырдык шунда матур гына. Теге сыйладылар теге. Әйе, сыйладылар. Русча санын сүзе бик матур теге. Поляну накрыли диләр, белмим. Менә татарча андый сүз юк бугай. Шул менә. Әйе. Теге стәл җәйделәр теге. Стәл җәйделәр. Менә шулай иттереп, алар безнең дусларыбыз. Анда безнең бер көн вакыт узды, чөнки мин башыннан ахырына хәтле катнашкан идем анда. Анда кемдер мәсәлән безнең коллегаларыбыз анда Разил белән Рафиналар ахырда гына күренеп киттеләр дә, бетте китте мәсәлән аларның эшләре бетте. Алар да шул ресторанга утырды безнең белән. Мин дә көне буе утырган монда. Менә кара инде син дип. Нәрсә инде бу гаделсезлек ниндидер? Әйе. Монда. Мен үземә дә кызык тәҗрибә. Әйе, әлбәттә. Күңелле килеп чыкты. Мин андай юмористик берләрдә катнашырга риза. Татар радиосында сіз Эльмира Калимуллинадан интервью аласыз. Бір бик элек елда. Һәм сіз анда тоқмаклар итәсез. Әйе, алмагачлар җырына. Әйе. Әлеге тоқмакның соңгы юлы нинди иде икән? Мин сиңа 3 юлын әйтәм. Соңгы юлын син үзең сөйләп белергә тиеш инде. Эх, язның айлары, мартның аппак карлары, кайчан гына туктар инде? Җәе бик зарыктырды, җәгә дә күп калмады. Кышта карсыз булмады, кышы китсә китмәде. Инде булды икән әлеге тоқмакның ахыры. Менә гомумән син яздыңмы икән? Җәе бик зарыктырды булмады, чөнки ул эх язның айлары яз айында килгән ел. Җәгә дә күп калмады. Карлары кайчан туктар инде? Булмады, кышта карсыз. Кышта карсыз булмады. Аппак карлары кайчан туктар инде, кышта карсыз. Җәгә дә күп калмады, кышы китсә китмәде. Җәе бик зарыктырды булсын әле. Әйдә булсын әле шунысы. Төгәл шулай элесеме? Әйе. Яр. Җәе бик зарыктырды. Алдык. Җавапны һәм җавапны күрсәтәбез. Юк. Җәйгә дә күп калмады. Дөресе җәйгә дә күп калмады иде. Башкаларын мин үзем яздым. Дөреслеккә гамәлгә күчтек. Нәрсә сөйлибез? Яр, дөреслек булсын әле тагын. Тагын бер дөреслек булсын. Син Ләйсәннән, Ләйсән синнән нәрсәгә өйрәндегез? Так. Җитезлеккә, ул бик җитез. Моментында бит нәрсәне эшләргә кирәк. Көтеп торган. Көтеп торган, менә хәзер бит нәрсә. Булсын менә. Хоп, әйттем. Моментында секундада. Мусорны чыгар дип. Сразу чыгарасыз. Всё, фу. Әйттән сәр кадаклап куярга. Сразу. Мен кадәр бер ай, 2 айдан соң кадаклап куям иде аны. Ул гречка чыра анасын. Шук шаларга, менә кадаклыйм инде үзем дип. Анасын ярар. Ярар. Эш эшләгәндә аңа тиз эшләргә кирәк, чөнки зак эшләргә яратмый. Миңа ничектер уйлап, бераз хисләнеп, теге. Так, планлаштырып, бераз ничегрәк булыр икән, бу паласны моннан себерсәм, оннан сулгамы, сулдан уңгамы, тегесе алдан артка арттан. Ул мәсәлән, шул. Әйе. Карап тормый. Башларга кирәк. Шалт. Тиз кирәк. Ул белән минем гадәтемне, әкрен, уйланып, әзерләнеп. Әйе. Менә шул җитезлеккә. Әйе. Ләйсән синнән нәрсәгә өйрәнде икән? Сабырлыкка инде. Сабырлыкка өйрәнде. Инде сабырлык кирәк, сабырлыкка өйрәнде. Бик сабыр бит мин, бик сабыр. Бик сабыр Мин. Бер кайдан соң. Шәпләп әйтмәсәм әле. Ярый, үзең турында нәрсә өйрәндең? Менә мин мөнәсәбәтләрдә менә шундый икән дип дигәндә әйтәм. Юл куя белергә кирәктер дип уйлыйм, хатын-кызның теге эмоциональ икәнен төшенә башлыйсың инде, эмоциясы кызып китеп, көтәргә кирәк. Теге кызмаска. Элек мин ник кызарым, кыза башлагач мин дә ник кызадырым, хәзер дә үземдә теге тип торам. Үз эшенә көтеп торырга. Асын суынга шәйтәсең. Так. Син монда миңа менә шулай әйтте. Әйме? Ярый, менә шундый бер сорау иде кызыклыгына. Рәхмәт бик зур. Күчәбез киләсе сорауга. Сезнең YouTube каналыгыз бар? Бар инде ул. Бар инде ул.
аны алып барган гына юк. Әйе, анда шуның кадәр күп кызыклы видеолар бар иде. Анда синең влогың да бар иде. Влог дип аталайды ул. Артист Байрамов влогларының 4-нче эпизоды ничә минут бара? Так. 14-11 булсын. Беренчене сөйлибез. Әйе. Авыр суладың. Әллә туры килдеме? Алдык җавапны. Ха, күрерсең. Һәм дөрес җавапны күрсәтәбез. 14-14. Син ялгыштың. Бик матурсан 14-14. Бик матурсан. Минем туган көнем 14 көнне. Минем. Шуңа күрә. Хатымныкы да шулай. Әйе, Ләйсән апаныкы да 14 көнне икән. Әле күптән түгел генә булды. 14-14 әйе. Менә шәп кешеләр 14 көнне туа. Белегез шуны. Күчәбез дөреслеккә кигәмәлгә. Без сезнең белән хәзер Ләйсән апанымны чакырабыз да парлы бер бирим ясыйбыз. Мин әзер. Киттек. Ләйсән безнең студиябездә Шәмсез. инде хәзер сезнең белән бергә уйныйбыз. Алиес уйыны. Сезнең кулларыгызда котыргылар бар, әйме? Ул әлеге котыргыларда 15 сүз. Хәзер әлеге сүзләрне сез бер-берегезгә аңлатырга тиеш буласыз. Ләкин тамырдаш сүзләр кулланырга ярамый. Баллар отып алган сүзләрегездән җыела. Кемнән башлыйбыз? Мин башлыйм. Әйдәгез киттек. Сез вакытында хәтта секунда менен куясыз, хәзер мин тиз аңлатачакмын менә күрәсез. Аха, сезнең элемтәгезне Аңлатуын аңлатырсың, мин аңлармын микән? Аңласаң. Тиз генә киттекме? Киттек. Без монда отырып килдек. Нәрсәгә отырып килдек? Машинага? Дөрес. Син кемдә кулланасың аны хәзер иттереп? Скроллиш. Сөйләшәсең. Телефон? Нинди телефон дип аталай? Смартфон? Ну теге Беспроводной? бисаратны түгел инде. Электән әйтәләр теге. Татарчасы. Бал кортлары мәсәлән анда инде. Сотовый. Кәрәзле телефон татарчасы. Кәрәзле. Ага. Диңгездә җил искәндә ул чыга. Дулкын. Мәсәлән, мин нинди шәй яратам, нәрсә салып эшәргә яратам гел. Мәтрүшкә. Дөрес. Менә яз көне җыялар аны барып теге безгә Худада җибәргән әле. Шунда эшә торган. Яз көне. Иван-чәй? Яз көне. Коен суы. Дөрес. Казларда, үрдәкләрдә була инде теге җырда бар әле аның. Каурый. Дөрес. Барар теге шундый җырны җырлый инде ул салкын шәйне. Кем? Кем җырлый? Салават? Абый. Абый. Яра, абый. Атна ахырында без барырга яратабыз синең белән. Ягып җибәрәбез дә. Мунчага. Әлбәттә инде. Сакаллы кем диләр? Сакаллы сабый дейді. Сабыйлар тагын бар әле. Сөт бирә. Кыш бабай. Сөте бик файдалы. Кәҗә. И туган телне кем язган? Тукай. Так, медицинада кулланыла, шундый бик йомшак, бик җиңел. Мамак. Әлбәттә. Балаларны алып килә ди үзе белән гел теге. Балаларга аңлата шуйтып. Айст. Ләк Ләк татарчасы. булай татарчасы. Менә монда теге кәҗәнең нәрсәсе була дип? Сакалы? Дөрес. Без инде так баланың колакларына җил кермәсен дип кидерәсең башына. Шапка? Шапка. Монда, Бүрек? ну, ничек дип әйтергә инде? Колакшыннар? Дөрес, ләкин башка сүз белән. Шәл, яулык, Тамырдаш сүзе булды инде мәйтем, башка кияләр инде, башка кигәч. башлык. Башлык. Ага. Ике ярны тоташтырып торучы ул? Ике Машиналар ярым йөри. ташып торучы. Күпер? Әлбәттә. Бигәйбәт. Аллаһка шөкер. Булды буйме, бер тамырдаш сүз булды, башлык дигәндә, анысын без санамыйбыз. Ничек әйтергә башлыгы? Шапка сүзе татарча. Муенда нәрсә тора? Менә шунда киябез дип әйтеп булгадыр. Мәсәлән. Муенда нәрсә тора? Белмим. Ярый. Булды. Киттек. Беренче сорау ул шундый тәҗрибәле, олы яшьтә ират, аны башка төрле әйтәләр. Менә абый дип тә түгел, кем дип әйтәләр аны? Башына түбәтәй. Галим? Юк, башына түбәтәй кигәндә булырга мөмкин. Менә монда аның шулай үсеп утыра. Нәрсә үсеп утыра? Хәзрәт? Тагын. Мулла? Юк, тагын башка сүз белән әйт. Галим ничек дип Менә ул шундый төс белән башланып китә. Аксакал диләрме? Дөрес, молодец. Безнең бакчада алар яз көне чыгалар, прям итеп йөриләр. Шундый. Адванчиклармы? Юк инде. Ширәм. Кырмыскалар. Йөриләр дигән син чыгалар диде. Ширәм чыга бит инде. Менә Кырмыскалар. шулай безнең бакчада җирдә үсеп утыралар. Бик матур шундый. Ләлә? Юк, әле генә әйттең син. Әле генә әйттең моңа. Тузганак? Юк инде. Ширәм. Ширәм дөрес. Менә мин Яшел төстә дип әйтергә була бит аны. тапшыруга килгәндә синең футболкаңны нишләттең? Үтүкләдем, Үтүк, дөрес. Менә монда карап утырам, бу нәрсә менә бу өстә? Түшәмме? Юк,
иң өстүндө. Лампалар ма? Иң өстүндө. Түбе. Түбе дұрыс. Аха. Қызғалатасың сен? Менә мындай украшенияларны менә монда хатын кызның Шулпа? кой җиренә тагалар. Мойыннарына? Дөрес, әйе. Синең монда креслоң янында нәрсә тора? Эшергә яратасың? Су инде? Дөрес. Гади су? Әйе. Син шул, мин чәчәк. Ә? Син Яфрак. шул. Дөрес. Аха. Син нәрсә иртән яратасың? Мин пешергән тәмле камыр ризыгы. Кыймак, белен. Дөрес кыймак. Балык тутырга барасың да, былай иттереп Кармак. кармагыңа атасың да, анарсың Калкавыш. ялгыш ул нәрсәгә эләгергә Ботакка мөмкин. эләгә. Менә күл буенда үсеп утыра ул шундый матур. Камыш. Дөрес. Мин ярата торган шундый нинди көн ул? Менә Ял көне. чыга, Иртә. елмаеп тора. Кояш. Кояш, әйе. Қызық жауап бересің. Қызық. Әлі қойын келесің сен? Балалар мәктәптә язалар аңа ручка белән. Дәфтер? Дөрес. Без нәрсә артында шәй ишәбез? Стел артында? Әйе. Мунча Yok, мунча түгел. Пинлек, Кеше себерке. душка кергәчтен, тәнен юа, сабын белән күбекли. Енді не? Машалка. Татарчасы? Машалка? Татарчасы? Шүпірек не? Білмеймін. Шүпрек. Үзең сөйләп. Мачалканың татарчасы? Нәрсе боласың? Әле җирдә бар шундый. Мунча. Мунчала. Мунчала. Дөрес, һәм соңгысы ул каты шундый табигатьтә була. Гранит. Җирдә ул ята. Таш, алтын. Таш дөрес. Бетте. Әфәриннәрсез. Мында да бер тамырдашсыз булды. Әйе. Шуңа күрә сез 14-кә 14 иттереп рәхәтләнеп Мунчала. уйнадыгыз. Әфәриннәр. Я! Корали, бер-бергезне шундый шәп аңлыйсыз Ну, сез, әйме? соң инде хатын белән 65 ел бергә торабыз бит инде. Әйе инде, әйе, ул Шуны бит хәтта еллар. яшәп тә аңламасаң инде. Шулай, дөрес әйтәсең. Бик рәхәт булды, рәхмәт сиңа. Шундый бер сиңа гына түгел, Ләйсән апага да шулай рәхәтләнеп уйнадык. Инде тапшыруыбызның ахырына килеп җиттек. Әйме, без һәрбер кунагыбыздан безнең яшь буыныбызга нинди теләкләр әйтә алырсыз икән дип сорыйбыз, әйме, синнән дә сорыйк әле. Яшь буынгамы? Әйе. Ну, аларга бит инде әйтсәң дә, әйтмәсәң дә бит инде үзләре барып җиткәч кенә аңлыйлар алар. Ну, шулай да тырышсыннар, укысыннар, максат куйсыннар, максатларына барсыннар, вакытларын юкка әрәм итмәсеннәр. Менә үз өстендә эшләсеннәр. Менә хәзерге акыл булса, теге вакытта кайткан булсам дип шулай менә аннан соң үкенечкә калырга мөмкин. Шул тырышыгыз, эшләгез, үзегезгә инде яңа әйберләр өйрәнегез. Теге бер юнәлештә генә түгел, әлбәттә бер юнәлешне ныклап өйрәнергә кирәк. Ләкин кызыксынырга кирәк. Бөтен нәрсә белән дә төрле яклап үзеңне үстерергә кирәк. Бриллиантның күп кырлары кебек үзеңне Әйе, буларга тиеш. эшләргә кирәк. Югалып калмаска мөһим. Бу тормышта югалып калмаска һәм бер кашан да төшенкелеккә бирешмәскә кирәк. Менә шулай төшенкелеккә бирелмәсәң, барысы да булачак, яхшы булачак дип яшәргә кирәк. Менә шундый дигез белән. Әйе. Рәхәт булды, рәхмәт бик зур, бик матур сүзләрең булды. Әйме, барыгызның да йөрәкләренә кирип ятсын әлеге сүзләр. Без инде тапшыруыбызның ахырына килеп җиттек. Әйе, рәхмәт. Рәхмәт чакыруыңа. Ниһаять килдек. Тагын чакырсаң, тагын килербез. Шәп. Бер елда 2 айдан соң тагын. Юк инде, алай сүзмәк. Минем сиңа бер матур гына кичкенә генә бер бүләгем бар. Вау! Менә шундый матур бер кәнәфи. Без синең белән кәнәфиләргә утырып сөйләштек. Әлеге кәнәфигә карап, безнең тапшыруыбызны искә алырсыз дигән теләктә калабыз. Дуслар, сез безнең барлык социаль челтәрләребезгә язылыгыз, безгә комментарийлар языгыз, һәм инде әлбәттә лайклар куегыз. Без аларның барысын күреп барабыз. Безгә бүген рәхәт кеше, ут кеше, шоумен, дөрестән дә алып баручы килде һәм китте. Ул Булат Бәйрәмов. Достар, сау булыгыз һәм кызган Казанны карагыз. Татарстан Яңа Гасыр каналында. Сау булыгыз. Хуш-хуш.